Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ. Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп, нигъмәтләндереп торучы Раббыбыз Аллаһу Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез һәм мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Барыгызны да ислам сәламе белән сәламлим. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Сезгә Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте ирешеп торса иде һәр барчаларыгызга да. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга хәерле, файдалы гыйлемнәр насыйп итсә иде. Инде тәфсир дәресләребезне дәвам итәбез. Без сезнең белән Фатиха сүрәсенең ике аятен уздык. Ике дәрестә аларны кабатлап тору э, кирәкмидер дип уйлыйм. Ләкин инде кыскача гына Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин дип әйтәбез. Бөтен галәмнәрне тәрбияләп торучы Аллаһка мактаулар булсын дип әйтәбез. Мактаулар тиешле булган зат иллә мәгәр Аллаһ Тәгалә үзе генә дип әйтәбез. Ул галәмнәрнең Раббысы дип әйтәбез. Галәмнәрне ул тәрбияләп тора. Җирләрне һәм күкләрне тотып тора. Җилләрне истерә. Яңгырларны яудыра. Кояшын безнең өстебездә тота. Һәм күкләр безнең өстебезгә ишелеп төшмәсен дип тотып тора. Җир йөзендәге барлык тәкъдирләрне, дөньяда нәрсәләр була, барысын да Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте белән булдырып, дөньяны үзе идара итеп тора. Менә ягъни бу шушының инде тәфсире кыскача гына. Ар-Рахманир-Рахим дип әйтәбез. Ул шушындый Раббы, ул шундый Аллаһ, галәмнәрнең тәрбиячесе. Ул рәхимле һәм шәфкатьле. Ягъни без үткән дәрестә әйтеп уздык, ул дөньядагы барлык җан ияләренә рәхимле һәм ахирәт көнендә, кыямәт көнендә үзенә гыйбадәт кылган, үзенә тугрылыклы, тугрылыклы булып гыйбадәт кылучы мөэмин мөселманнарга гына рәхимле булачак дип әйтеп узган идек. Бүген инде өченче аять, җәмәгать. Өченче аять бик зур аять. Бу бик зур аять. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, шуннан соң өченче аятьтә үзен танытыр өчен, ягъни мактау галәмнәрнең Раббысына тиеш. Нинди мактау? Ул э, кемгә мактау булырга тиеш? Ар-Рахманир-Рахим, рәхимле һәм шәфкатьлегә һәм тагын кемгә? Малики яумиддин. Ягъни Аллаһ Тәгалә үзен әйтә патша ди. Мәлик, Мәлики яумиддин. Ягъни кыямәт көненең хуҗасы. Аллаһ Тәгалә үзен Мәлик дип әйтә. Менә без җәмәгать моны гел намазда Һәр намазда укыйбыз. Э, безгә Аллаһ Тәгалә биш вакыт намазны фарыз иткән. Шушы фарыз намазларны санасак, барлыгы 17 рәкәгать була, 17 тапкыр укыйбыз дигән сүз. Фарызларны гына алсак кына да. Сөннәтләрне санамыйча, тагын нәфил намазларын, духа намазларын, витр намазларын санамаган очракта, э, ул э, безнең 17 тапкыр кабатлана. Без әйтәбез Малики яумиддин. Кыямәт көненең хуҗасы дип. Мәлик ул җәмәгать патша. Мәлик патша дигән сүз. Бу э, сүзне э, бу сүзне әйткән вакытта без аңларга тиешлебез, Аллаһ Тәгаләнең бердәнбер чын патша икәнлеген. Бу аятьне ике төрле укып була. Галимнәр әйтүенчә, Мәлики яумиддин дип укып була һәм укып була Мәлики яумиддин дип. Яки Мәлики яумиддин дип сузып укыйбыз, яки Мәлики яумиддин дип. Икесе дә дөрес була. Ләкин инде Коръәндә язылганча Мәлики яумиддин дип инде без укырга гадәтләнгәнбез, шушылай укырга кирәк. Ләкин әгәр дә берәребез Мәлики яумиддин дип укыса да, ул вакытта дөрес була. Шушы ике сүз сүздә ике исем Аллаһ Тәгаләнең исемнәре. Берсе Мәлик, икенчесе Мәлик. Һәм шул ук вакытта, җәмәгать, әйтергә кирәк, бу ике исем кешеләрдә дә бар. Бу ике исем кешеләрдә дә бар. Мәсәлән, әгәр дә бер илдә патша була икән, анарга король дип әйтәләр, гарәпчә мәлик дип әйтәләр. Һәм без шулай ук кешеләр, һәрберебез үзенә күрә мәлик. Ягъни, әгәр дә татарча әйткән вакытта инде, нәрсәне дә булса үзебезгә алгач, без аның хуҗасы дип саныйбыз. Ләкин чын хуҗасы аның Аллаһ Тәгалә үзе генә. Мәлик Ул нәрсәне дә булса алып, үзенеке итеп, шуның хуҗасы булып тору дигәнне аңлата. Менә, мәсәлән, безнең машинабыз бар, без мәлик булабыз. Мәлик. Ләкин мәлик түгел. Тагы бер кат әйтәм, мәлик түгел. Мәлик ул патша. Мәлик өйнең хуҗасы, владелец, була инде урысча әйткән вакытта, владелец яки собственник. Мәлик булгач, бер милекнең хуҗасы. Шулай ук бу гарәп сүзе, һәм без аны татар татарлар кулланабыз. Әлбәттә инде, татарлар яхшы иттереп татарча белсәләр, бу сүзнең мәгънәсен белергә тиешләр. Милк ул собственность. Ә мәликул милк булса, мәликул милк булса, ул нинди дә булса бер әйбернең хуҗасы дигәнне аңлата. Димәк, без шушылай ук бу исемне йөртәбез дөньяда вакытта. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин ди, кыямәт көненең хуҗасы ди. Кыямәт көнендә ни өчен Аллаһ Тәгалә үзен Мәлик дип әйтә? Чөнки ул анда үзе генә хөкем итәчәк. Беркем дә Аллаһ Тәгаләне узып яки нәрсә дә булса биреп, кемнедер сатып алып, дөньядагы шикелле, үзенчә сөйләттереп, үзенчә хөкем иттерә алмый. Аллаһ Тәгалә үзе генә хөкем итәчәк кыямәт көнендә. Ә дөньяда вакытта безгә Аллаһ Тәгалә ирек биргән, ихтыяр биргән. Шуның өчен безгә дә Аллаһ Тәгалә вакытлыча байлыкны бирә, Сынар өчен нәрсә эшләр икән шушы байлык дип. Безнең кулыбыздагы байлык ул милек дип атала, милек. Мәсәлән, әйтәләр, күчемсез милек, недвижимость дип әйтәләр, күчемсез милек. Һәм менә бу мәлик дигән исем ясалган милек дигән сүздән. Димәк, әгәр дә безнең кулыбызда нинди дә булса милек булса, җир булса, яки машина булса, өй булса, квартира булса, тагы нәрсә дә булса, ул безнең милек була һәм без мәлик булабыз. Ләкин мәлик булмыйбыз. Ләкин шулай ук дөньяда кешеләрнең мәлик дигән исемнәре дә бар. Алар патша, Аллаһ Тәгалә хәтта Коръәндә ул патшаларның исемнәрен әйтә һәм аларны мәлик дип әйтә. Мәсәлән, Сөләйман галәйһиссәлам Аллаһ Тәгаләдән сорый шушындый байлык, Рабби гфирли, мәсәлән, Рабби гфирли, Сөләйман галәйһиссәлам әйтә, Әй Раббым, мине гафу ит, вәһәбли мулкән. Миңа, ди, мүлек бир, патшалык бир, ди. Лә янбәги ли әхадим мин бәгъди. Миннән соң беркемгә дә булмый торган патшалык бир миңа дип сораган. Ягъни байлык бир миңа, патшалык бир дип сораган Аллаһ Тәгаләдән. Иннәкә әнтәл ваһһаб. Дөреслектә син үзеңнең бүләкләреңне, нигъмәтләреңне тутырып, гел биреп торучысың, дип әйтеп, Аллаһ Тәгаләдән сорый. Һәм җәмәгать Сөләйман пәйгамбәрдән дә байрак беркем дә булмаган һәм ул булмаячак та. Бернинди олигарх та, бернинди яһүд тә, беркем дә аның кебек бай була алмаячак. Димәк, Аллаһ Тәгалә үзенең Әл-Мәлик дигән, Әл-Мәлик дигән исеме белән дөньяда вакытта кешеләргә байлыкны бирә. Ләкин, әйткәнемчә, вакытлыча. Аллаһ Тәгаләнең икенче исеме Мәлик, Мәлик, ул инде патша дигән сүз. Ул җәмәгать дөньяда да патша, ахирәттә дә патша. Ә Мәлик дигән сүз Мулк дигән сүздән ясалган. Без аны җәмәгать укыйбыз. Мәсәлән, Мулк сүрәсендә Тәбарак дип халык телендә Тәбарак сүрәсе дип йөртелә. Аллаһ Тәгалә әйтә: Тәбаракаллази биядихил мулку ва хуа аля кулли шәйин кадир. Бөек булды ди. Шундый Аллаһ бөек, бөтен нәрсәдән бөек, бөтен нәрсәдән өстен ул Аллаһ. Аның ди кулында ди мулк, патшалык. Һәм ул шушы байлыкны, патшалыкны юктан бар итеп, чын патша булып тора. Һәм менә шушы патшалыгыннан ул кешеләргә дөньяда вакытта вакытлыча гына бирә һәм сынар һәм сынар өчен шушы байлыкны бирә дә нәрсә эшләрләр икән дип, нинди гамәл кылырлар икән дип карый. Димәк, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең ике исеме Мәлик байлыкның хуҗасы һәм Мәлик бөтен нәрсәне хөкем итүче, бөтен нәрсә белән идарә итүче патша булып тора. Һәм җәмәгать тагын Коръәндә бер генә тапкыр кабатлана торган тагын бер исем бар. Ул Мәлик. Ансы җәмәгать ләм хәрефеннән соң мәд хәрефе белән сузылып әйтелә торган исем. Ул исем Аллаһ Тәгаләнең Камәр сүрәсендә иң ахыргы аятьтә әйтелә. Мәлик, Мәлик, ягъни патшалыгы чиксез булган, патшалыгы патшалыгының иге-чиге булмаган зат. Мәлик. Димәк, җәмәгать, тагы бер кат, без аны исебездә калдырырга тиешлебез. Мәлик дигән сүз Коръәндә ике тапкыр кабатлана, ике сүрәдә. Беренчесе Мәлики яумиддин дигән вакытта Фатиха сүрәсендә, икенчесе Кулилләһуммә Аллаһ Тәгалә әйтә пәйгамбәренә Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә һәм һәрбер мөмин мөселманга ул аны әйтә, Кул, әй мөселман әйт ди. Аллаһуммә, әй Аллаһ дип әйт. Мәликәл мулк, мулкнең патшасы дип әйт. Бөтен патшалыкның, бөтен байлыкның, патшалыкның патшасы. Чөнки ул аны үзе барлыкка китергән. Кулилләһуммә мәликәл мулк. Әл-Гыймран сүрәсенең 26 аяте. Аллаһ Тәгалә әйтергә куша шулай. Һәм без әйтергә тиешлебез дога кылган вакытта. Кулилләһуммә Аллаһуммә мәликәл мулк. Байлыкны син бирүче. Ту'тил мулкә мән тәшә. Син үзеңнең теләгән бәндәңә байлыкны бирүче. Вә тәнзигул мулкә миммән тәшә. Һәм әгәр берәрсенә бирәсең икән, аны киредән син тартып та алучы, дип әйт, ди. Ягъни безнең кулыбызда бер нәрсә дә юк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Мәлик дип әйтә үзен һәм Мәлик дип әйтә. Һәм өченчесе Мәлик дип әйтә. Патшалыгы чиксез булган, иге патшалыгының, байлыгының иге-чиге булмаган патша дип аңларга кирәк. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Иннәл муттакина фи җәннәт фи җәннәти вә нәһар. Дөреслектә муттакиннәр Аллаһ Тәгаләдән куркучылар ди, тәкъва булган дөньялыкта вакытта тәкъва булган кешеләр фи җәннәти вә нәһар. Елгалар янында ди һәм җәннәтләрдә булырлар ди. Фи мәкъгади сыйдыкин гиндә мәликим мөктәдир. Алар ди шундый урыннарда утырырлар ди. Ягъни нинди урыннарда? Аллаһ Тәгаләнең сүзе чынга ашкан сыйдык. Аллаһ Тәгалә вәгъдә бирде, мин сезгә җәннәтләремне бирермен, бүләк итермен, әгәр дә сез Аллаһ кушканча яшәсәгез диеп әйткән сүзендә торды. Шуның өчен сыйдык дип әйтелә, дөрес сүз. Шушындый урыннарда утырырлар ди. Кем янында? Гиндә мәликим муктәдир. Патшалыгы чиксез булган, кодрәте чиксез булган Аллаһ Тәгалә янында утырырлар дип Аллаһ Тәгалә хәбәр итә шушы Камәр сүрәсенең ахырында. Димәк, җәмәгать, Мәлик дигән исем, Аллаһ Тәгаләнең Мәлик дигән исеме Коръәндә бер генә тапкыр кабатлана. Ләкин җәмәгать, әйткәнемчә, бу исемнәрне кешеләргә дә кушарга ярый. Аллаһ Тәгаләнең исеме булса да, ул исемнәрне кешеләргә дә кушарга мөмкин. Һәм без инде әйттек, нәрсә дә булса, безнең кулыбызда булса, машинамы, өйме, кемнеңдер яхтасы булырга мөмкин, кемнеңдер хәтта анда каядыр чит илдә дә булырга мөмкин, ул була мәлик. Мәлик. Ул аны кулланучы, ул аның хуҗасы. Ләкин мәлик булмый, патша булмый. Патшалар алар инде җәмәгать ил патшасы. Ләкин галимнәр әйтәләр, әгәр дә берәр кеше илнең патшасы булса, берәр патшаны күз алдына китерегез, аның исеме Мәлик, король, патша. Ләкин ул шул ук вакытта бая әйткән Мәлик түгел. Ул Мәлик, патша. Ләкин шул ук вакытта Мәлик түгел. Чөнки бөтен илнең патшасы булса да, шушы илдәге байлыкка ул хуҗа түгел, ул аныкы түгел. Ул бүген патша, иртәгә патша түгел. Мәсәлән, ул бүген патша, иртәгә ул китте патшалыктан. Ул гади генә кеше булып китте хәзер. Яки ул патшаның кулында бөтен әйбер булса да, бөтен патшалык булса да, ул кешеләрнең, аерым кешеләрнең маллары белән куллана алмый, чөнки ул аныкы түгел, ул кешеләрнеке. Мәсәлән, патша кешеләрнең, мәсәлән, гаиләләренә кереп, синең, мәсәлән, хатыныңны аера алмый, мәсәлән, синең машинаңны алырга хакы юк. Чөнки җәмәгать ул хөкем итүче, ләкин монда һәр кешенең үзенең милке бар. Мәлик ул патша, ләкин мәлик түгел. Һәм шул вакытта безнең кулыбызда бик күп әйбер булса да, менә санап китә торган бөтен байлыклар, дөньядагы байлыклар булса да, без патша дип әйтә алмыйбыз. Без мәлик, ләкин мәлик түгел, патша түгел. Хәтта патшаларныкы шикелле байлыгыбыз булса да, мәлик була алмыйбыз. Ләкин җәмәгать, без дөньялыкта вакытта вакытлыча гына Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләр белән файдаланабыз. Ә менә Аллаһ Тәгаләдә ул ике исем дә бар. Ул Мәлик тә һәм Мәлик тә. Ул ике исемне йөртә җәмәгать. Чөнки ул бөтен нәрсәне юктан бар кылучы һәм шушы нигъмәтләр белән үзе нәрсә тели, шушыны эшли алучы. Һәм бер аларга каршы килә алмый. Мәсәлән, әгәр дә дөньядагы патшаларны алсаң, ул патшаларның ярдәмчесе бар. Аларның секретарьлары бар. Аның армиясе бар. Армиянең генераллары бар. Аның булышчылары, аның тән сакчылары, җан сакчылары бар. Ул ярдәмгә мохтаҗ. Ләкин, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә беркемнең дә ярдәменә мохтаҗ түгел. Аллаһ Тәгалә беркемнең дә ярдәменә мохтаҗ түгел. Ул чын Мәлик. Галимнәр әйтәләр, кайсысы моның көчлерәк, Мәликме, әллә Мәликме? Моның турында, әлбәттә, инде галимнәр төрле-төрле фикердә, кайберләр әйтәләр, Мәлик көчлерәк дип, ә кайберләр әйтәләр, Мәлик көчлерәк дип. Тагы бер кат әйтеп узам, Мәлик ул милек хуҗасы, нинди дә булса бер әйбернең хуҗасы, аны ул без дә булабыз, бөтенебез нәрсәгә дә булса хуҗа дөньяда вакытлыча гына, ләкин бөтенесен дә калдырып китәбез. Һәм патшалар да шулай ук, мәлик, дөньяны кулларында тотсалар да, бер заманны китеп баралар, нәкъ гади кеше шикелле җир астына төшереп куялар. Аның да бер нәрсәсе дә үзе белән китми. Хәтта үзе белән нәрсә дә булса алтынны, көмешләрне күмсәләр дә, ул анырга кирәкми. Шуның өчен, җәмәгать, без моның мәгънәсен белергә тиешлебез шушылай. Дөньялыкта вакытта Аллаһы Тәгалә безгә үзенең шушы ике исеме белән безгә байлыкларны бирә, нигъмәтләрне бирә. Ләкин кыямәт көнендә, кыямәт көнендә ул бердәнбер патша була, үзе генә хөкем итә торган. Дөньялыкта вакытта безгә, адәм балаларына нәрсә дә булса биргән булса, дөньяда вакытта хөкем итүчеләр булып яшәй, яши ала торган булсак та, ахирәт көнендә патша бердәнбер Аллаһ Тәгалә үзе генә була. Шуның өчен без намаз саен укыйбыз Мәлики яумиддин дип, кыямәт көненең хуҗасы. Кыямәт көне, җәмәгать, 50 мең ел дәвам итә. 50 мең ел. Беркемнән дә Аллаһ Тәгалә бер нәрсә дә сорамый, ягъни бернинди рөхсәт сорамый. Бусын нәрсә эшләтим икән, монысын нишләтим икән дип. Ул хөкем итүче хаким үзе генә. Хәтта кыямәт көнендә, җәмәгать, 50 мең ел дәвам итеп тора торган кыямәт көнендә кешеләрнең баш өстендә, хәдистә әйтелә, бер миль, бер миль ераклыгында, әйтик, бер километр ярым дип әйтик, якынча алган вакытта, кояш баш өстендә тора. Кешеләр шуның хәтле каты газапланалар, шуның хәтле каты тиргә баталар. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва сәлләм, һәр кеше ди үзенең кылган гөнаһысына, гөнаһысы кадәр тиргә батачак. Кайберләре тубыктан, кайберләре тездән, кайберләре билдән, кайберләре күкрәктән, кайберләре муеннан һәм кайберләре тир, ягъни баталар шундый сазлыкка, ул тир җиргә сеңә, ашау-эчү юк, тир һәм шушы тиргә баталар, хәтта авызларына хәтле җиткәнчегә хәтле. Һәм менә бу, җәмәгать, әле монда бернинди дә хөкем итү юк, башланмаган әле. Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә көттереп тора бөтен кешене. Һәм кешеләр пигамбәрләр янына барып, алар аркылы хөкем ителүне, ителә башлауны сорый башлыйлар. Пигамбәрләр янына барып. Иң беренче кешеләр атабыз Адәм янына баралар. Атабыз Адәм янына барып, Эй, бөтен кешеләрнең әтисе, дип мөрәҗәгать итәләр. Сине Аллаһ Тәгалә яралтты. Сиңа Аллаһ Тәгалә фәрештәләрне сәҗдә кылдырды. Безнең хәлебезне аңлыйсың, күрәсең. Сора әле Аллаһ Тәгаләдән безнең өчен. Ягъни хөкем итүне башласын. Без көтә-көтә шуның хәтле арыдык. Күрмисеңме без безнең хәлебезне дип сорагач, җәмәгать, Адәм галәйһиссәлам әйтә. Ул бик озын хәдис. Имам Муслим хәдисләр җыентыгында килә, бик озын хәдис. Адәм галәйһиссәлам әйтә, Нәфси, нәфси, нәфси. Үземнең хәлем, үземнең хәлем, үземнең хәлем, ди. Бүген, ди, Аллаһ Тәгалә бик каты ачулану белән ачуланды, ди. Бер вакытта да болай ачуланганы юк иде, ди. Минем, ди, гөнаһым бар, ди. Җәмәгать, аның нинди гөнаһ икәнлеген беләсез. Аның гөнаһсын бит инде Аллаһ Тәгалә гафу иткән. Җәннәттән чыккач, Аллаһ Тәгалә ничек иттереп гафу сорарга икәнлеген анарга өйрәтә һәм ул Аллаһ Тәгаләдән гафу сорый, Аллаһ Тәгалә аны гафу итә. Шушыны гөнаһысын гафу ителгәнне белсә дә, ул куркып тора. Җәмәгать, карагыз, кыямәт көнендә, кыямәт көнендә пәйгамбәрләр куркып торалар. Бу кем, җәмәгать? Бу Адәм галәйһиссәлам. Бу чыннан да Аллаһ Тәгаләнең хөрмәт итеп яратылган, яраткан бәндәсе, иң беренче бәндәсе Адәм галәйһиссәлам. Ул куркып тора. Гөнаһ, гөнаһым өчен куркам, ди. Аллаһ Тәгалә тыйган, ярамаган җимешне ашадым, ди. Шуның өчен җәннәттән чыктым, ди. Җәмәгать, шуның хәтле куркып торалар, сөйләшүдән куркып торалар, анар, анарга сүз катудан куркып торалар. Ягъни, ничек Мәлик булмасын шушы Аллаһ Тәгалә? Мәлик һәм Мәлик. Чын мәгънәсендәге Мәлик. Минем, ди, хәлем, ди, үземнең хәлемне үзем беләм, ди, курка Аллаһ Тәгаләдән сорарга. Башлыйк инде кешеләрне хөкем итүне, суд, судны башлыйк инде, кешеләр арыдылар, дип әйтеп, Аллаһ Тәгаләдән сорарга курка. Мәсәлән, әгәр дә берәрсе бик каты ачулана торган булса, аның подчиненныйлары, мәсәлән, берәр начальник менә планерканы алып бара торган булса, бик каты кызып, чыгырыннан чыгып, андагы үзенең хезмәткәрләрен бик каты сүгә торган булса, ачулана торган булса, аның янында инде кешеләр мескенләнеп кенә, миңа да тагын эләгә күрмәсен иде дип, хәтта гаепсез булсалар да, миңа да эләгә күрмәсен инде, дәшмичә генә торыйм инде дигән сыман, кыямәт көнендә пәйгамбәрләр дәшмичә тора, җәмәгать. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә Мәлики яумиддин ди. Мәлики яумиддин, кыямәт көненең хуҗасы. Аллаһ Тәгалә Инфитар сүрәсендә әйтә. Инфитар дигән сүрә бар. Аллаһ Тәгалә әйтә, Яумуддин. Ни өчен, җәмәгать, Яумуддин? Дин көне. Яуму ул көн. Дин, дин көне. Ягъни дин, дин өчен җавап бирә торган көн. Бурычларың өчен җавап бирә торган көн. Аллаһ Тәгалә сорый, Вә мә әдрака мә яумуддин. Шушы Инфитар сүрәсенең ахырында. Вә мә әдрака мә яумуддин. Нәрсә беләсең син шушы яумуддин турында, кыямәт көне турында? Аллаһ Тәгалә исем куйган кыямәт көненә. Бурычларны кайтара торган көн. Аннары Аллаһ Тәгалә тагы бер кат сорый: "Ва ма әдрака ма яумуд сумма ма әдрака ма яумуддин". Аннары ди, нәрсә беләсең син ул кыямәт көне турында ди. Безнең бөтенебезне шушы кыямәт көн көтә. Әзерләнәбезме, әзерләнмибезме? Хәтта Алла сакласын, кайбер кешеләр ышанмыйбыз дип әйтәләр. Ышансалар да, ышанмасалар да көтә ул кыямәт көне. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә: "Яумә ла тәмлику". Җәмәгать, игътибар итегез. Тәмлику. Мәлик. Яумә ла тәмлику нәфсун ли нәфсин шәйә. Ул көнне беркем дә икенче берәүгә карата шәй'ә, бернәрсә дә эшли алмас, кулыннан килмәс, ди. Беркем дә бернәрсә дә эшли алмас, ди, икенче кешегә карата. Әтиеңме, әниеңме, хатыныңмы, балаңмы, Бу минем балам бит, бу әтием бит дип, бу хатыным бит, гомер иттем бит инде шушы хатыным белән, шушы балаларны үстердем бит. Кая инде анда дус, җәмәгать? Адәм галәйһиссәлам куркып тора. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Яумә яфиррул мәръу мин ахихи". Кача ул көнне бәндә үзенең кардәшеннән ди. Ахихи, үзенең кардәш, бер туган кардәшеннән, абыйсын, абыйсымы ул, энесеме? Знать не знаю дип әйтәләр урысча. Белми, танымый, үзенең хәле хәл аның. Яумә яфиррул мар'у мин ахихи ва уммихи ва абихи. Үзенең әнисе яныннан качар ди. Газиз әнием һәм газиз әтием дип әйтеп яшәгән кешеләр качалар. Ва уммихи ва абихи ва сахибатихи тормыш иткән хатыны яныннан ва бәнихи һәм балалары яныннан. Ликулли имриин минһум яума идин шәъну югни. Ул көнне, ди, һәрбер кеше үзенең хәле турында кайгыртып, минем белән нәрсә булыр икән дигән уй белән кайгырыр, ди, башыннан кайгысы чыкмас. Беркем дә беркемне кайгыртмый. Шуның өчен без, җәмәгать, Фатиха сүрәсен укыган вакытыбызда, намазда Аллаһу әкбәр дип баскач, тиз генә шушы сүрә, шушы сүрәдәге аятларны тиз генә укып ташлавын ташлыйбыз да, җәмәгать. Укып, әзрәк, җәмәгать, фикер йөртергә кирәк. Җәмәгать, фикер йөртсәк иде шушы аятлар хакында. Адәм галәйһиссәлам барыгыз ди Нух пәйгамбәр янына ди. Улы янына җибәрә, улы бит инде. Без барыбыз да бит инде Адәм уллары. Нух ул беренче пәйгамбәр ди җир йөзендәге ди, аның янына барыгыз ди. Нух пәйгамбәргә шушылай әйтәләр барып, җәмәгать, туйдык шушы басып торудан, Аллаһ Тәгалә башласын иде, хисапны башласын иде, бездән сорый башласын иде. Хәтта җәмәгать, кайбер кешеләр әйтәләр, кыямәт көнендә күз алдына китерегез, шуның хәтле туялар ул көнне, шул хәтле туялар һәм Аллаһ Тәгаләгә хәтта дога кылалар икән, Әй Раббым, мине бу бәладән коткар, шушы кыямәт көнендәге шушы котчыккыч көтеп торудан һәм тирләүдән, пешүдән, шушы баткаклыкка батудан, Раббым, үзең коткар безне, хәтта җәһәннәмгә алып булса да, җәһәннәмгә кертеп булса да коткар, дип әйтәләр икән, җәмәгать. Менә уйлап карыйк, кыямәт көнендәге котчыккыч шушы авырлыкның билгесен. Җәмәгать, без моны әлбәттә аңлап бетерә алмыйбыз. Чөнки ул кыямәт көненең хәле. Аллаһ Тәгалә әйтә, Инна зәлзәләтәс сәгати шәйун азим ди. Аллаһ Тәгалә ул кыямәт көненең зәлзәләсе ди, җир тетрәве бик каты ди. Монда инде Аллаһ Тәгалә ахыр заман турында әйт, сөйли ул Хаҗ сүрәсенең башында. Нух галәйһиссәлам әйтә, Мин ди, куркам ди, Аллаһ Тәгалә бүген шуның хәтле каты ачулану белән ачуланды ди, һәм ди, моннан соң ди, мондый каты ачулану белән ачуланмаячак ди. Нәфси, нәфси, нәфси. Үзем ди, үзем, үзем. Үзе турында кайгырта җәмәгать. Нух галәйһиссәлам 950 ел буе халыкны дингә эндәгән шушы хөрмәтле пигамбәр, шушы хөрмәтле пигамбәр үзе турында кайгырта. Гөнаһым бар ди, гөнаһым өчен куркам ди. Ә җәмәгать нинди гөнаһ? 950 ел буе вәгазь сөйләгәннән соң анарга җәмәгать 80 тирәсе кеше генә иман китерә, 80 кеше. Күбесе, бөтенесе кәферләр. Анарга анардан көләләр, мыскыллыйлар. Шуннан соң Аллаһ Тәгаләгә дога кыла, Әй Раббым, аларны үтереп бетер. Аларны халәк ит, чөнки алар миңа иман китермиләр, алар хәзер яшәсәләр, алардан туган балалары да бөтенесе кәфер булачаклар дип дога кыла. Аллаһ Тәгалә аның догасын кабул итеп, бөтенесен дә суга батыра. Үзегез беләсез, җәмәгать, өч катлы, өч этажлы көймә ясап, Нух галәйһиссәлам котыла мөселманнар белән, хайваннар белән һәм кош-кортлар белән. Мин, ди, Аллаһ Тәгаләдән, ди, сорап, ди, шушы халкымны, кавемемне һәлак иттердем, дип әйтеп, үзен гаепле саный. Куркып тора Нух галәйһиссәлам шушы гөнаһысы өчен. Барыгыз, ди, кая кемгә? Ибраһим галәйһиссәламгә. Ибраһим галәйһиссәлам янына баралар, Ибраһим пәйгамбәр. Ибраһим пәйгамбәргә шушылай ук мөрәҗәгать итәләр. Безнең хәлебезне аңла, Аллаһ Тәгаләдән сора, ягъни шәфәгать кыл. Заступничество. Сора Аллаһ Тәгаләдән, башласын кыямәт көне дип. Ибраһим галәйһиссәлам гөнаһым бар ди, өч тапкыр ди, мин ди, җәмәгать, без инде ялган сөйләдем дип әйтә инде ул. Ләкин без аның ялганын без аны ялган дип белмибез. Ләкин ул аны ялган иттереп дин өчен, дин өчен, дин хакына ялган сөйләгән өч тапкыр. Динне коткарыр өчен, Аллаһ Тәгаләне танытыр өчен, үзен саклар өчен өч тапкыр дөрес булмаган сүзне сөйләгән. Динне саклар өчен. Дингә өндәр өчен. Шуның өчен куркып тора җәмәгать. Аның нинди сүзләр сөйләгәнлеген инде җәмәгать әйтеп тормыйм, вакыт кыска. Икенче алдагы дәресләрдә иншалла. Нәфси, нәфси, нәфси ди. Үзем ди, үз хәлем хәл ди, үз хәлем хәл, үз хәлем хәл. Барыгыз, мин булыша алмыйм ди. Җәмәгать Ибраһим галәйһиссәлам хакында. Ибраһим галәйһиссәлам турында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ваттахазаллаһу Ибраһима халилә" ди. Аллаһ Тәгалә Ибраһимны халил иттереп алды ди. Ә җәмәгать нәрсә ул халил? Халил ул Аллаһ Тәгаләнең бик ярата торган дусты. Халил. Җәмәгать урысча әйткән вакытта ул возлюбленный, Аллаһ Тәгаләнең пәйгамбәрләре арасыннан яраткан бәндәсе. Җәмәгать, карагыз, Аллаһ Тәгаләне утка атырга, кәферләр утка атырга җыенган вакытларында Җәбраил галәйһиссәламне җибәрә. Ул әйтә, Җәбраил галәйһиссәлам әйтә, коткарыйммы? Дигәч, Аллаһ Тәгалә коткара ди. Күрәсез, Аллаһ Тәгаләгә генә таяна. Мине Аллаһ Тәгалә генә коткара ала ди. Ничек ди? Хәсби Аллаһу вә нигъмәл вәкил ди. Хәсби Аллаһ, миңа Аллаһ Тәгалә җитә ди. Күрәсез, Аллаһ Тәгаләне утка аттырмый, утка аттырмый. Ягъни Ягъни дөресе утка утка аталар, ләкин утка барып төшкәннән соң Аллаһ Тәгалә утны салкынайта. Ут аны яндырмый. Ут Аллаһ Тәгаләгә итагать итә. Чөнки Аллаһ Тәгалә кем? Аллаһ Тәгалә Мәлик. Валиллаһи мулкус самавати вал ард. Җирдәге һәм күктәге булган бөтен зат Аллаһ Тәгаләнең мулке, патшалыгы, ди. Аллаһ Тәгалә чөнки Мәлик. Ибраһим алейһиссәлам Аллаһ Тәгаләнең дусты булса да, Аллаһ Тәгаләгә бер нәрсә дә әйтә алмый куркып тора. Кыямәт көнендә нинди зур җәмәгать сынаулар көтә безне? Без бит качып котыла алмыйбыз ул кыямәт көненнән. Ә гади кешеләр, җәмәгать, бер генә минутка тукталып уйлап карыйк әле, пәйгамбәрләр курыккан вакытларда гади кешеләр нәрсә эшли алырлар икән шул вакытта? Аларның хәлләре нинди булыр икән? Ул әйтә Ибраһим галәйһиссәлам, барыгыз Гайсә пәйгамбәр янына барыгыз, ди. Гайсә пәйгамбәр янына кешеләр китә. Син Аллаһ Тәгаләнең җиргә җибәрелгән ди могҗизасы ди. Изге пәйгамбәре ди. Дөньяга атасыз килгән пәйгамбәр җәмәгать. Могҗиза. Ләкин мин аның өчен түгел ди. Шул ук сүзләрне әйтә, Аллаһ Тәгалә бик каты ачуланды бүген, ди. Аның ачуы, ди, бүгенге кебек, ди, бер вакытта да булганы юк, ди. Ләкин үзенең гөнаһысын әйтми. Ягъни гөнаһны әйтми, башка пәйгамбәрләр шикелле, минем фәлән гөнаһым бар дими. Барыгыз, ди, Мухаммед янына, дип җибәрә. Бу җәмәгать безнең сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, ул Аллаһ Тәгаләнең ахырзаман пәйгамбәре, иң сөекле пәйгамбәре, аның янына барганнан соң, бу бара торган пәйгамбәрләрнең бишенчесе кыямәт көндәге халыкның, һәм шул вакытта ул әйтә, Мин, ди, аның өчен, мин нәкъ шуның өчен, ди. Һәм бара да Аллаһ Тәгалә каршысында җәмәгать сәҗдәгә китә. Гареш каршысында Аллаһ Тәгаләгә сәҗдә кылып, аны бервакытта да мактамаган, әлегә хәтле беркем дә мактамаган мактаулар белән мактармын, ди. Аллаһ Тәгаләдән шул сорый, шәфәгать кылып сорый Аллаһ Тәгаләдән. Аллаһ Тәгалә анарга әйтә, башыңны күтәр, теләгәнеңне сора, ди. Әйт, ди, мин сине ишетермен, ди. Шәфәгать кыл, якла теләгән бәндәңне, яклавыңны кабул итәрмен, ди. Һәм шуннан соң пәйгамбәребезнең шәфәгате белән инде кыямәт көнендәге халык өчен хисап башлана, отчет башлана, җәмәгать. Менә бу кыямәт көнендәге хәлләр, котчыккыч хәлләр. Менә шушы патшаларның патшасы булган Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безне кыямәт көнендә җыячак. Җыячак барыбызны да. Аллаһ Тәгалә әйтә, шуның өчен Инфитар сүрәсендәге аятьтә иң ахыргы аять, Яумә ла тәмлику нәфсун ли нәфсин шәйә вәл амру яумә изин лилләһ. Беркем дә икенче берәүгә карата бер нәрсә дә эшли алмас, кулыннан килмәс, ди. Кулында бер нәрсә дә юк адәм баласының. Дөньядагы патшалар кайда? Дөньядагы үзләрен әллә кемгә куй, тәкәбберләр, тәкәбберлек, тәкәбберләнеп, зурга куеп йөргән кешеләр кайда? Бөтенесе дер калтырап торалар. Җәмәгать, пәйгамбәрләр калтырап, куркып торганны. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә шуның кадәрле гадел хөкем итәчәк, шуның кадәрле гадел хөкем итәчәк, хәтта ди, бер-берләрен рәнҗеткән кешеләр бер-берләреннән бәхиллек алачаклар. Аллаһ Тәгалә онытмый. Аллаһ Тәгалә шуңа гадел. Менә дөньяда вакытта кемнедер рәнҗетеп, кемнеңдер малын алып, бәхилләтмәгән булсак, кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә шуларны чакыра. Дөньяда вакытта онытылырга мөмкин, ләкин Аллаһ Тәгалә онытмый. Бәхилләшергә туры киләчәк. Хәтта пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Әбу Һурайра китерә шушы хадисне. Бөтен кешеләрнең ди хакларын ди кыямәт көнендә ди биреп бетерәчәксез. Хәтта хайваннарга хәтле бер-берләре белән бәхилләшәчәкләр. Хайваннарга хәтле. Хәтта сарык, мөгезле булган сарык, мөгезсез булган ди, сарыкны әгәр сөзгән булса ди, дөньялыкта вакытта сөзгән булса, һәм тегесе җавап кайтара алмый бит инде, зәгыйф, көчсез, сөзеп үтерергә дә мөмкин, сөзеп җәрәхәтләргә мөмкин, гарип калдырырга мөмкин. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә шушы сарыкларга хәтле китереп, мөгезсез булган, көчсез, зәгыйф булган сарыкка мөгез биреп, теге аны дөньяда вакытта рәнҗеткән сарыктан үчен алдырта. Җәмәгать уйлап карыйк, ни кадәрле гадел Аллаһ Тәгалә гадел хөкем итә кыямәт көнендә. Чөнки ул Мәлик. Шулай ук җәмәгать икенче хадистә бу хадисне имам Муслим китерә. Һәм шулай ук имам Әл-Бухари, Бухари һәм Муслим хадисләрендә килә. Әбу Һурайра радыяллаһу анһу әйтә: "Сәмигъту Расулаллаһи саллаллаһу алейхи ва сәлләмә якул: Якбидуллаһул арда ва ятвис самавати бияминихи." Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә ди, җирне җыештырып алачак. Ягъни үзе шундый көчле булган зат, Кадир, Муктадир, җирне җыештырып ала һәм күкләрне җыештырып ала. Китап битләрен җыештырган шикелле, китап битләрен җыештырган шикелле җәмәгать Аллаһ Тәгалә бөтен күкләрне җыештыра һәм җирләрне җыештыра. Үз кулына тота. Сумма якул. Соңыннан әйтә ди. Бу җәмәгать бөтен дөньядагы кешеләр, фәрештәләр, җеннәр, хайваннар үлеп беткәннән соң ул әйтә. Шул вакытта кычкырып әйтә: "Әнәл Малик, әнәл Малик". Җәмәгать хәдистә әнә әл Малик дип килми. Малик. Мин патша дип әйтә. Бөтен нәрсәнең патшасы. Әйнә мулукул арды. Кайда җирдәге патшалар дип мөрәҗәгать итә. Икенче хәдистә болай дип әйтә Аллаһ Тәгалә: "Лимәнил мулкул яум". Лимәнил мулкул яум. Бүген патшалык, хуҗалык кем кулында? Лимәнил мулкул яум. Бөтен, әлбәттә, җаннар исән. Ләкин бөтенесе дә, бөтен кешеләр, җеннәр, хайваннар, фәрештәләргә хәтле бөтенесе үлеп беткән. Хәтта үлем фәрештәсе үзенең җанын үзе ала, ягъни ул да үлә. Аллаһ Тәгалә бер үзе кала. Кама бадәнә әүвәлә халкин нугыйдуху. Аллаһ Тәгалә әйтә, дөньяны ничек иттереп яралта башладым? Яралта башладык, нәкъ шул хәлгә кире кайтарабыз ди. Ягъни бер үзе башлаган һәм бер үзе кала. Лимәнил мулкул яум. Лимәнил мулкул яум. Кемнең кулында бөтен нәрсә? Кемнең кулында байлык дигәч, беркем дә җавап бирми. Һәм шул вакытта Аллаһ субханаһу ва тааля үзенә үзе җавап биреп әйтә. Лиллаһил вахидил каххар дип. Лиллаһил вахидил каххар. Бердән-бер булган, бердән-бер булган Аллаһ Тәгалә хуҗа барысына да. Бердән-бер булган зат бөтен нәрсәне, бөтен кешене күреп, карап, күзәтеп торучы Аллаһ кулында Барысы да, бөтен байлык минеке, дип әйтә. Һәм патшалар берсе дә юк, җәмәгать. Дөньялыкта вакытта адәм балаларына Аллаһ Тәгалә кәферләренә дә бирә, мөселманнарына да бирә. Сөләйман галәйһиссәламгә дә Аллаһ Тәгалә биргән, шул вакытта Карунга да биргән Аллаһ Тәгалә. Карун Муса галәйһиссәлам вакытында яшәгән. Келәт-келәт, сандык-сандык алтыннары булган җәмәгать. Ләкин дөньялыктан киткән вакытта бер нәрсәсез китәләр. Йосыф галәйһиссәламгә Аллаһ Тәгалә байлыкны биргән. Аллаһ Тәгаләгә Йосыф галәйһиссәлам мөрәҗәгать итә. Әй Раббым, миңа син шундый зур байлык бирдең, ди. Ягъни Мисырның патшасы була, шундый авыр михнәтләр күреп, күргәннән соң, абыйлары аны коега салганнан соң, коега салга, салып, аннары чыгарып, сатып җибәреп, аннары патшаның сараенда кол булып, аннары хатын-кызлар белән фетнәләнеп, аннары төрмәгә утырып, төрмәдән чыккач, авыл хуҗалыгы министры булып, Аннары соң Мисырның патшасы дәрәҗәсенә күтәрелә. Аллаһ Тәгалә бирә, дөньялыкта вакытта. Аларга да биргән Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Ләкин без барыбер патша түгел. Без чынлыкта дөньялыкта вакытта мәлик булсак та, нәрсәгә дә булса ия булып торсак та, вакытлыча гына Барысы да вакытлыча прокатка бирелгән, барысы да кулланып торышка Аллаһ Тәгалә каршысына, каршысына киткән вакытта бер нәрсәсез китеп барабыз, җәмәгать. Кайбер кешеләр әйтә, менә бу әйберне мин артыма күчердем, ди. Бу минем әйбер хәзер, ди. Менә минем машина, ди. Менә квартирама түләп бетердем, менә квартир минеке, ди. Җәмәгать, чынлыкта уйлап карасаң, синекеме ул квартира? Синекеме ул машина? Синеңме, синекеме ул җир? Юк, җәмәгать, бөтенесе Аллаһ Тәгаләнеке. Һәм юкка гына без әйтмибез, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтергә куша, Инна лиллаһи ва инна иләйһи раҗигун. Дөреслектә без Аллаһ Тәгаләнеке һәм Аллаһ янына кире кайтабыз дип әйтәбез. Инна лиллаһи нинди зур мәгънәле сүз. Инна лиллаһи дөреслектә без Аллаһныкы. Безнең бер нәрсәбез дә юк. Шуңа күрә, җәмәгать, менә бу Фатиха сүрәсенең 3 аятының тәфсире инде кыскача гына. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да шушы Малики яумиддин булган һәм бөтен нәрсәне үз кулында тотучы Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә, шушы патшага, бердәнбер патшага гыйбадәт кылып, кыямәт көнендә Аллаһ Тәгаләнең шушы бердәнбер патшалыкка лаеклы булган, бердәнбер Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән үзе вәгъдә иткән җәннәтләрендә, кыямәт көнендә Фирдәүс җәннәтләрендә мәңгегә калуларыбызны Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә насыйп кылса иде. Әлбәттә, моның өчен инде бездән тырышу таләп ителә. Менә шуның өчен Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә Коръән белән гамәл кылыгыз диде, Коръән белән яшәгез диде, кушканнарымны үтәгез, тыйганнарымнан тыелыгыз диде. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә һәр барчаларыбызга да үзенең рәхмәте белән Фирдәүс җәннәтләрендә очрашуларны насыйп кылса иде. Вәлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә баракатуһ.